say, I parted with my beloved. It's not easy to see or to war. Let the battles he will be unhammered and native comes. News, without wait and love, I will send my horsemen. The news that I'm expecting and love, all of the more expensive gifts to him. Хәдишә, күрше кызы Хәдишә, шулай гадәттәгечә, озак йөреп бакчада Кичегеп кайтты кеше. Каравылчы картаның, ишетмәгән картаның, шуңа күрә ачмаган Хәдишәнең капканы. Капкада тимер йозак. Хәдишә көткән озак, ташлап уны булмый бит, булса да яши йозак. Ахры кызга уй керә, төнлә белән кем күрә? Күп тикшерми Хәдишә, койма аша сикерә. Кайтып керә йортына, кайткач бар да онтыла. Тик кудан каләнеп, юбка гына йыртыла. Ул көн соң дип ямамый, аны-моны карамый. Иртән китә хезмәткә, кичегергә ярамый. Әле дә кичә соң кайтып, йоклаган кырын ятыр. Күрше каршы эшенә чак җибәргән ятыр. Менә бара ул кара юбка гына чайкала. Исе китеп хатын-кыз юбкага карап кала. Икенче көн ни күрә? Бер елый да бер килә. Урам тулы хатын-кыз бар да йөргән юбкадан. Күрше кашып беткәнче, мода дип көн үткәнче, бар да йөргән юбкасын бөтенләй җиткәнче. Эй, Хәдишә, Хәдишә, кичегеп кайтты кичә. Нинди эшкә ялладың? Яңа мода чыгарды. Кызлар,